Җаным минем. Терләбез, оллабыз. Радмиланың тууына ай ярым. Шушы яшьтә коронавирус йоктырыр дип әтиянисе уйлап та карамаган. Бала тынчыгып йөткерә башлагач табиб чакырталар. Әлки районы сырхауханәсеннән ДРКБга аларны ашыгыч ярдәм машинасы алып килә. Сабыйның үпкәсе 32%-ка ялкынсынган була. Авыр кичердек, авыр. Бик кат йөткерәләр, әле йөткерләре һаман бетми. Безнең бик кат тыгылып йөткерә, үзем дә курыттым, бик кат курыттым. Укулар ясыйлармы? Укуллар антибиотиклар инде. Бүгенге көнгә уже җиңелрәк инде. Беренче көнгә караганда бик авыр иде. Безнең әлбәттә бар 40%, 56%, ләкин менә шуңа карамастан, менә шу без аны бу феноменны бүген көндә үзебез дә аңлатып бетерә алмыйбыз. Ни өчен баланың әйтик дигәнең 40-50%, аның кислородка потребности юк. 6 яшьлек Айгөлнең дә бүген хәле җиңелрәк. Өйрәнгәннәрен онытмас өчен нәни гимнастка хастаханәдә үк күнекмәләр уздыра. Шпагатка утыручы бу кызның үпкәләре 16%-ка ялкынсынган дип әйтмәссең дә. То есть этот кашель даже не легочный. С ночи с субботы на воскресенье ей резко стало плохо, поднялась температура под 40. Которая никак не сбивалась. Температураны төшерүче дарулар ярдәм итми, ашыгыч ярдәм чакыралар. ПЦР коронавирусны күрсәтә. Анализы делали по ЦИТО, то есть очень... Анализны бик тиз ясадылар, шунда ук дәвалый башладылар. Менә безнең катетер тора. Башта курыкты, хәзер ияләште инде. Уколы колят в живот, это больно. Мондый нәниләр хәзер ДРКБда 57. Республика клиник балалар хастаханәсенең кызыл зонасында без әле бер ай элек кенә булган идек. Ул вакытта биредәге менә шушы бер катта гына 30лап бала ята иде. Хәзер исә авырулар саны арту сәбәпле 4нче катны да кабат вакытлыча госпиталь итеп ачканнар. Моннан тыш 5нче катта диагнозлары әле расланмаган балалар өчен провизор зонасы эшли. Көз вакытында булай да бит инде ул кеше орта башлый. Әлбәттә, авырулар күбәеп китте бүген көндә. Яшүсмерләр күбрәкме, балалар күбрәкме һәм нәрсәгә бәйле бу? Минемчә инде бүген көндә безнең күбрәк бу 1 яшькә хәтле, 3 яшькә хәтле күбрәк балалар. Ни өчен дигәндә, менә моның турында без инде күп кенә уйлыйбыз. Кергәндә хәзер дә башладык инде. Ата-аналары вакцина ясатканнармы юкмы? Минемчә, менә шу 1-2 яшьлек балаларның шулай күбәеп китүе, күпчелек әниләр алар әле үзенә вакцина ясатмаганнар, чөнки я авырлы булганнар, я күкрәк сөт белән шытканнар. Көн саен монда 150 гаилә мөрәҗәгать итә. Уртача 10%-ында коронавирус ачыклана. Бу инде менә көнгә инде шул 4-5 авыруларны безнең отделениегә кертәләр. Балада коронавирусның симптомнары олыларныкыннан аерылмый диярлек ди табиблар. Күпчелек очракта аларның шул температурасы күтәрелү. Инде калган симптомнары аның буларга мөмкин, булмаска мөмкин. Әйтик дә инде бу йөткерү дә буларга, тымау да төшәргә мөмкин. Һәм менә эш китү, эш авырту, бу билгеләр балаларның коронавирусында әлбәттә ул ешрак очрый. У нас температура поднялась. Безнең температура күтәрелде. Кызым Алиягә 7 ай тешләре чыгар вакыт. Педиатрны чакырдык, әмма ул язган дарулардан температура төшмәде. 3 көннән ашыгыч ярдәм машинасы монда китерде. Фирүзә Тимергалиева пандемия башында ук йөккә узган, вакцина ясатырга өлгерми. Как только закончим, сразу пойдем на прививку. Испокон веков все прививаются же. Ну, быелны, конечно, балалар күбрәк. Нәни балалар дийме шулай күбрәк авырталар. 1 айлык балалар 12 көнлек, 1 көнлек балалар да бездә ята. Ну, әниләр, әтиләр ширлиләр дә, балаларга йөртәләр дә шул ширләрне. Потому что яңа туган бала каян ул шул ширне ала. Безнең кислородка кушылган балалар, алар әлбәттә бик аз. Балаларны дәвалау олыларныкыннан аерыла, көчле дару ярамый. Бәләкәй балалар, алар бит яңгына карыйсың, алар вроде бы нормально. 3-4 сәгатьтән соң алар бик могут начарларга, и әниләр, әтиләр могут не доехать в больницка. Шуңа табиблар тагын бер кат кисәтә. Нәниләрнең сәламәтлеге, әти-әни җаваплылыгы, ә үзеңне саклау өчен бердән-бер юл вакцина. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.